الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Biz bugün yaxşılık hem günah turundağı hadisini qarayacaqbız. An-Nawas ibn Sam'an radıyallahu anhudan rivayet etilgan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan: "El-birru husnul huluqi wal-ithmu ma haka fi nafsika ve karihta an yattali'a alayhi'n nasu." Yaxşılık ol күркәм хылык, ә günah senin көңелеңне борчыган, дулкынландырган, ләкин син кешеләр белүен теләмәгән нәрсә дигән. Икенче риваяттә Вабиса ибн Ма'бад радıyallahu anhuдан шушындай сүзләр китерелгән. Ул әйткән: "Атайту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям фақала: Җи'та тас'алу анил бирри, قلت نعم, فقال استفتي قلبك, البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب, والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر, وإن أفتاك الناس وأفتوك." Шушы Вабиса ибн Ма'бад радıyallahu anhudan rivayet etilgan hadis: Bir vaqt men Allohning elchisi alayhissalom yanına keldim. Ham ul mendan: "Sen yaxşılık turunda sorarga keldingmi?" deb soradi. Men "Eye" dedim. Ol: "Bu turada o'zingning yuragingdan sora. Chunki yaxşılık ul sening joning ham yuraging ishongan narsa. Günah kişiler dürüst deb aytsalar da, jonni borchigan, dulqinlandirgan narsa" degan. Күрәбез ки, бу хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кыска гына әйтеп, бик әһәмиятле нәрсә турында аңлаткан. Яхшылыкның нәрсә икәнен безгә төшендергән. Шушы яхшылык һәм гөнаһ турында ике риваят бар. Birinchisi endi Nawas ibn Sam'andan rivayet etilgan, ikincisi Wabisadan. Nawas ibn Sam'an radıyallahu anhudan rivayet etilgan hadisdə Allah'ın elçisi aleyhisselam yaxşılıkны күркәм хылык дип аңлаткан. Әйнде Wabisa radıyallahu anhudan rivayet etilgan hadisdə yaxşılıkны Allah'ın elçisi aleyhisselam jan hem yürek ышанган нәрсә дип аңлаткан. Димәк, яхшылыкны төрле мәгънәдә кулланып була. Инде беренчедән яхшылык дигәндә кешеләргә файда китерү өчен алар белән аралашу дигән мәгънә күз алдына тотыла. Ягъни без кешеләр белән матур күркәм итеп аралашырга тиешлебез. Аларны хөрмәт итәргә. Инде хөрмәт итүгә әлбәттә безнең әти-әниләребез иң беренче лайыклыдыр. Бахс ибн Хаким сөйләү буенча аның бабасыннан шушындай риваят ителгән. Ул: "Эй Аллаһның элчесе, хөрмәт итүгә иң күбе кем лайык?" дип сораган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламдан. Ул әниң дигән. Ул аннары кем дип сораган? Пәйгамбәр алейхиссалам әниң дигән. Ул аннары кем дип сораган? Пәйгамбәр алейхиссалам: "Сиңа иң якын булучы һәм шулай ук якынлык дәрәҗәсенә карап алга таба" дигән. Шулай ук икенче риваяттә Пәйгамбәр алейхиссаламнан хаж вакытындагы яхшылык нәрсәдә чагыла дип сораганнар. Ул әйткән: "Итаамут таами ва ифшаус салами." Кешеләрне сыйлау һәм сәлам тарату дигән. Һәм башка риваятләрдә тибул калами ва итаамут таами диелгән. Яхшы сүзләр әйтүдә һәм кешеләрне сыйлауда, кешеләрне ашатуда.
Шулай ук Абдулла ибн Умар радияллаху анху еш кына шушы сүзләрне әйтә торган булган. Яхшылык җиңел нәрсә. Ул йөзеңнең елмаюы һәм йомшак сүзләр дигән. Димәк, менә шушындай мәгънәдә аңлатылган яхшылык дигән. Кай вакыт яхшылык һәм тақвалык бергә килүе дә мөмкин. Әгәр дә инде бергә килә икән, яхшылык инде ул кешеләргә карата ниндидер изгелекләр эшләүне аңлата. Тақвалык инде ул Аллаһ Тәгаләгә буйсынуны, аның тыйганнарынан тыелуны, кушканнарын эшләүне аңлата. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: "Аъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим ва та'авану 'алал бирри ват тaqва." Бер-берегезгә яхшылыкта һәм тақвалыкта ярдәм итегез. Инде ягъни бер-берегезгә күркәм муамәлә итегез, яхшылыклар, изгелекләр эшләгез һәм Аллаһ Тәгаләгә итаат итегез, аның кушканнарын үтәгез, тыйганнан тыелыгыз дигән мәгънәдә. Шулай ук яхшылык ул бөтен төр яшерен һәм ачык гыйбадәтләрне дә үз эченә алган. Аллаһ Тәгалә әйткән Коръәндә: "Валакиннал бирра ман амана биллаһи вал яумил ахир вал малаикати вал китаби ван набiyyin ва атал мала ала хуббиhi zawil qurba واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون." الله تعالى من دا яхшылыкның нәрсә икәнен аңлаткан. Һәм әйткән: яхшылык ул кем Аллаһ Тәгаләгә иман китерә һәм ахират көненә ышана, фәрештәләргә, китапларга, пәйгамбәрләргә ышана һәм малны сөюгә карамастан аны якыннарга, ятимнәргә, мохтаҗларга, мусафирларга, садака сораучыларга, кул азат итүгә сарыф итә. Намаз укый, закат түли. Тақвалар үз антларында торалар. Мохтаҗларга мохтаҗлыкта да, кайгыда да һәм куркыныч вакытларында да сабырлык күрсәтәләр. Булар гадел булучылар, алар тақвалар. Аннары Аллаһ Тәгалә һәрбер бәндәгә тумыштан ук фитри иман салган. Ягъни бала туганда ук иманлы булып туа. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Әл-бирру матмаанна илейхил калб ва атмааннат илейхин нафс." Яхшылык ул җан һәм йөрәк ышанган, күңелең тынычланган нәрсә дигән. Намында инде шушы фитри иман күренә. Кеше фитри иман белән яхшылыкны аера белә. Әгәр дә, димәк, кешенең ниндидер гамәлгә, ниндидер эшкә карата аның җаны, йөрәге тыныч икән, димәк, без аны яхшы гамәл дип әйтә алабыз. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйткән: "Куллу мәулудин юладу алал фитра." Һәр сабый ул фитри иман белән дөньяга туа. Яна Аллаһ Тәгалә әйткән: "Фитраталлаһи аллати фатаран-наса алейха." Кешеләрне шундый итеп яраткан Аллаһ Тәгалә биргән фитри иман белән. Димәк, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләне искә ала икән, Коръән укый икән, аның күңеле тынычлана. Шуның өчен дә Раббыбыз Коръәндә әйткән: "Әлә би-зикриллаһи татмаиннал кулуб." Шунлыкта Аллаһны искә алу сәбәпле генә күңелләр тынычлана.
Demek biz şuşa fitri iman bilen, күңелебез белән дә яхшылыкны яманлыктан аера алабыз. Начарлыктан аера алабыз. Аннары гөнаһны ничек аерырга соң? Гөнаһның шушы хадисләрдә әйтелгәнчә ике билгесе бар. Аның эчке билгесе һәм шулай ук инде аның тышкы билгесе. Эчке билгесе, әгәр дә кеше гөнаһ кыла икән, аның күңеле борчыла һәм күңеле аннан шушы гамәлдән җирәнә. Чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссалам әйткән: "Вал ифму ма хака фин нафси", гөнаһ синең күңелеңне борчыган нәрсә ул дигән. Димәк, әлбәттә, шушы табигаты бузылмаган кеше, үзенең шушы иманын саклаган кеше, әгәр дә шайтан коткысына бирелеп, ниндидер начар эш кылса, аның бу эше аның күңелен борчый башлый. Ниндидер начарлык кылса, бузыклык эшләсә. Һәм инде икенче билге, ошо гөнаһ икәнен күрсәтә торган билге. Кешеләрнең бу эшне белүләрен теләмәү. Yani bu инде теге гадәти оялу дигәнне аңлатмый, дини сәбәпләр аркасында оялу. Менә шушы ике билге иманлы кешене гөнаһтан тыелырга ярдәм итә. Аннары монда инде фәтва турында әйтелгән. Фәтваны үтәү яки үтәүдән баш тарту. Инде мусулман кешедә ниндидер дини мәсьәлә турында сорау килеп чыкса, ул гыйлем ияләреннән барып сорый. Һәм инде аңа ошо мәсьәлә турында җавап бирәләр. Мәгәр инде фәтва чыгарган кеше аны тышкы күренешенә генә карап чыгара. Ул бит инде бу мәсьәләнең бөтен эчтәлеген белми. Инде сораган кеше ул бөтенесен беләдер. Бәлки ул бөтен нәрсәләрен әйтеп бетермәгәндер. Ләкин инде әгәр шушы фәтва биргәннән соң да ниндидер гамәлне безгә эшләргә ярый, кулланырга ярый дигән фәтва алганнан соң да без бу эшне ярамаган икәнен беләбез икән, безгә тиеш түгел икән беләбез икән, димәк, аны үтәмибез бу фәтваны. Аны калдырабыз. Мәсәлән, әгәр дә мал харам юл белән табылган булса, мәгәр инде ул ошо фәтва биргән кешегә дөрес итеп аңлатмаса, тегесе инде бу мал ярый дисә, әлбәттә бу малны куллану берничек тә хәләл булмый. Аннары мәсәлән, бер егет кызга өйләнергә теләде ди. Һәм бу кызның аның сөт кардәше булуын белә. Шәригать буенча сөт кардәшенә өйләнү ярамый, тыелгандыр. Һәм инде әгәр ул моны үзе генә белә икән, һәм инде барып сорасам, ярыймы бу кызга өйләнергә дип, һәм инде җавап бирүче ярый дисә, бу берничек тә ярый алмый җәмәгать. Чөнки ул белә бу кызның аның сөт кардәше икәнен. Шулай ук инде бөтен нәрсәдән дә шикләнү дигәнне аңлатмый. Әгәр дә инде фәтва бирүче шәригатькә таянып, ул инде шушы мәсьәлә турында үзенең сүзләрен әйтсә, шәригать дәлилләре белән. Димәк, күңелеңә ошыймы, ошамыймы, без аны үтәргә тиешлебез. Мәсәлән, мусафир кешегә намазны
кыскарту рөхсәт ителгән. Ул намазны кыскартырга тиеш. 4 рәкәт намазны 2 рәкәт итеп укый. Яисә аңа инде мусафир кешегә сәфәрдә вакытта, димәк, уразаны тотмау рөхсәт ителгән. Шуның өчен дә, әгәр дә әйттеләр икән, шушы дини мәсьәлә турында белгән кеше, галим кеше фәтва бирде икән, әлбәттә без инде шушы шәригатькә таянып, әлбәттә инде безнең күңелебезгә ятамы, ятмыймы, без аны үтәргә, шушыга буйсынырга тиешлебез. Аннары менә бу хадистә Пәйгамбәрбез алейһиссәламның аңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән мугъҗизалары бәян ителгән. Чөнки инде монда Вабиса радиллаһу анһу белән булган шушындай хәл бәян ителгән, аңлатылган. Ул инде Пәйгамбәрбез алейһиссәламгә килгән һәм аннан инде нәрсәдер белергә теләгән. Инде Аллаһның илчесе алейһиссәлам ул сораганча кадәр үк булай дигән: "Җитта тасъалу анил бирри вал исми". Син яхшылык һәм гөнаһ турында сорарга килдеңме? Ягъни алдан ук аның нәрсә өчен килгән икәнен белгән. Бу әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләнең мугъҗизасы. Пәйгамбәрләргә бирелгән шушындай гадәттән тыш нәрсәләр, алар мугъҗиза дип атала. Инде ихтимал ниндидер тақвалы кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә гадәттән тыш нәрсәләр бирү мөмкин. Бу инде карамат дип әйтелә. Изгеләрнең, тақвалы кешеләрнең караматлары дип әйтелә. Аннары менә шушы хадистән без кешеләр белән ничек итеп мөгамәлә итәргә өйрәнәбез. Инде Вабиса радиллаһу анһуга Пәйгамбәрбез алейһиссәлам ул аңлый торган нәрсәләрне әйткән. Менә монда бит инде җан турында әйтелә. Шушы яхшылыкны, яманлыкны күңел белән аера белү турында әйтелгән. Ләкин моны бөтенесе дә бит инде булдыра алмый. Димәк, саф йөрәкле кеше генә мондый мәсьәләләрне аңлый ала. Әгәр дә инде табигате кешенең тупас икән, аңлау сәләте түбән икән, әлбәттә, аңа инде мондый нәрсәне әйтүдән мәгънә юктыр. Аңа инде ачык итеп әйтергә кирәк нәрсәнедер. Аңа инде тулысынча бөтен әйберне аңлатып бирергә кирәк, тәфсилләп аңлатырга кирәк була. Мәгәр инде менә бу хадистә Вабиса радиллаһу анһуның нинди шушындай җанының нечкә икәнен, аңлы кеше икәнен турында без шушыны аңлый алабыз. Аннары Пәйгамбәрбез алейһиссәламның ничек итеп сахабалары белән матур мөгамәлә иткән икәнен аңлыйбыз. Ул безнең өчен бер дәрес булып тора. Кешеләр белән матур мөгамәлә, күркәм итеп аралашырга кирәк. Ничек Пәйгамбәрбез алейһиссәлам үзенең сахабалары белән аралашкан кебек. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ва иннәка ла'ала хулуқин азим". Чынлыкта син шундай олы холыклы, күркәм холыклы кеше булдың. Инде Пәйгамбәрбез алейһиссәлам Коръәндә язылган әхлак сыйфатларын үтәүнең тере мисалы булып тора. Без әйткән бит инде Айша анабыздан китерелгән риваяттә аның холкы Коръән иде дип әйткән. Һәм әлбәттә, менә ул безнең өчен үрнәк һәм мисал. Ничек итеп кешеләр белән аралашырга. Үзебездә
шушындый матур, күркәм әхлак сыйфатларын тәрбияләргә тиешбез. Димәк, менә шушыга чакырадыр безнең динебез. Кешеләр белән матур, күркәм мөгамәлә итәргә. Һәм инде гөнаһлардан тыелырга, яхшылыкка омтылырга, күбрәк изгелек эшләп калырга. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да хәерле һәм файдалы гыйлемнәр алырга насип әйләсен, һәм шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.